Разик Римович, исәнмесез? Хәерле көн. Узган атнада Бүтін дөнья татар конгрессы белән берлектә эшләүче адвокатлык оешмасы халык санын алу барышында булган кимчелекләр турында сөйләде. Алар әз түгел. Бу көтелгән идеме? Сезнең фикергезчә ничек? Әлбәттә, бу көтелгән хәл иде. Күптәннән инде. Чөнки кайбер урыннарда, кайбер регионнарда җан исәп мәсьәләсе күптәннән төрле манипуляциялар предметына верелде. Без моны җирле тарихны фальсификацияләү, татар халкының тиңдәшлеген үзгәртү омтылышлары мисалында күрдек. Күпчелек мөрәҗәгатьләр Башкортстан, Төмән һәм Ульяновск өлкәләреннән әйтик, милләт турында сорауны бирми калдыралар. Ни өчен шундый хәлләр килеп чыга һәм ни өчен нәкъ шушы төбәкләрдә? Беренчедән, минемчә, бу җан исәпнең объектив нәтиҗәләрен бозарга омтылыш бар монда. Әлбәттә, монда төрле сәбәпләр, төрле максатлар булырга мөмкин. Әмма андый регионнарда татарлар санын киметү төп максаты булып тора. Икенчедән, исәпкә алучыларның ваемсызлыгы да бар. Җан исәпнең бер атна вакыты калып бара, сез аннан нәрсә көтәсез? Җан исәп уңышлы һәм объектив булсын. Һәм татарлар саны үсәр дип ышанам. Менә шушындый бәхәсле четерекле хәлләр килеп чыкмасын өчен чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә нәрсә киңәш итәр идегез? Милләтеңне, телеңне үзең теләгәнчә язсыннар өчен ничек эш итәргә? Һичшиксез, иң мөһиме җан исәптә актив катнашырга. Һәр очракта хокук бозуларны теркәргә һәм алар турында хакимияткә, матбугатка, интернетка хәбәр итәргә. Минемчә, госуслуги порталында исәпкә алуны иң яхшысы. Минем киңәшләр шундый. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт.